Алдағы жылы эчтәлекле сагынулы кытлау сәламен без Ерак Лянтор шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен якташыбыз Алиева Луиза Ревовна каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, улы Артур һәм кызы Алина кытлылар. Безнең олы күңелле фәрештәбез 1970 елның 24 июнендә гаиләдә 3нче бала булып дөньяга аваз салган. Кичкенәдән үк бар зат белән дә кызыксынып, тырыш, акыллы, сабыр, тыйнак бала булып үскән. 1987 елны Иске Мастяк авылының урта мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәренең медицина училищесына укырга керә. Кулына дипломын алып, Иске Кулатка район үзәк хастаханәсендә хезмәт юлын башлап җибәрә. 1994 елда әтиебез Алиев Илдус Ришат улын очратып, мәхәббәтле гаилә коралар һәм Төмән өлкәсе Сургут районында урнашкан Лянтор шәһәренә яңа тормыш башларга дип күчеп китәләр. Әниебез үз һөнәре буенча шәһәр хастаханәсендә эшен дәвам итә. Инде әтиебез полиция ичке эшләр бүлегендә хезмәт итә. Яшь гаиләнең хыялы ашып, яшәешләрен бизәп беренчеләрдән булып нәсел дәвамчылары мин, уллары Артур туам. Инде озакламый гүзәл шәшкәләре, кызлары, сеңлем Алина да дөньяга аваз сала. Яшь гаилә әле яңа гына матур яши башлыйбыз дигән чакта Язмыш бабай үзенчә әйтә. Гаилә безнең күген кара болыт каплап, олы фаҗигадә, юл һәлакәтендә әтиебез вафат була. Әниебезгә бары 30 яшь чагында 5 яшьлек улы һәм 10 айлык кызын күкрәгенә кушып, кара сагыш төсенә батып кала. Шушы көннән алып аңа тормыш арбасын бер ялгызына тартып, алга атларга туры килә. Әмма әниебез бирешмәде, сынмады, сыгылмады, боегып калмады. Йокы күрмичә, көнне төнгә ялгап, безгә юклык күрсәтмәскә тырышып, үзен кызганмыйча балаларым дип җан атып эшләп яшәде ул. Инде без дә бу үсеп җиттек. Әниебезне яратып, аңа сокланып, анардан үрнәк алып, яшәү көче алып яшибез. Син тормышыбызның якты маягы да, җылы учагы да, кайнар кочагы да. Безнең әниебезгә көчлелеге, тырышлыгы, уңганлыгы, сабырлыгы, пөхтәлеге өчен иксез-шиксез рәхмәт укыйбыз. Аның алда түбән генә башыбызны иеп, яратабыз дип кабатлыйбыз. Кадерлебез, яратканыбыз, газизыбыз, бердән-беребез. Бүген синең күркәм юбилеең. Без сине чын күңелебездән кытлап, иман байлыгы, саулык, сәламәтлек, кырыштай озын гомер телибез. Әниемнең туган көне алтын төсенә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән кытларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиңсезләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барысы өчен рәхмәт сиңа, яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән кытлап, башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс, төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Луиза Ревовна, якыннарыгызның бар теләкләре дә тормышка ашсын. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле үтсен. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый.
başım gülüdey bulğanğa rahmet jitkirem jırdan enniyem enkey kuz nurum sinatik bağışlıyım jırım her şaqtan oslarım bilen jığıtıp yaşasın qadirlim quyoshday balqib enniyem enkey kuz nurum sinatik bağışlıyım jırım her şaqtan oslarım bilen jığıtıp yaşasın qadirlim quyoshday balqib her şaqtan oslarım bilen jığıtıp yaşasın qadirlim quyoshday balqib her şaqtan oslarım bilen jığıtıp yaşasın qadirlim quyoshday balqib Devam etamiz. Şiratdagi qitlov xati qabat Luiza Rivovna hurmatine bo'lur. Bu yo'li oni oltin yubileyi bilan ixlosdan Anisa Ravza Yakubovna, opasi Lutsiya Rivovna, jiznasi Mansur Muxtarovich, bolalari Ildar, turmush iqtashi Laysan, Ilnar, turmush iqtashi Inji, oniqlari Timur ham Elina qutlilar. Qadrli bolam, yaratgan singilim, birdan bir boldizim ham suyukli opamiz. Seni oltin yubileying bilan 50 yosh to'lg'ayindan shin ko'nglimizdan qutlaymiz. Bugun yonlaringda bo'la olmasak da, oramizni shoqirimlar oralasa da, biz ko'nglimiz bilan g'amiri bo'yi sening yanashangda. Sening ko'rkli xulqingga, shul qadar sabr bo'luvingga, qirishday shidam bo'luvingga tong qolib siqlanib, g'ururlanib yashaymiz. Baxtning eng zo'rin, salomatlikning eng nig'in, shodlik quvonishlarning kutilmaganin, g'imir-g'imirga yaxshiliklar tilaymiz. Qadrli bizning, sen turmushdan yam topib, ona tek izgi amallar bilan bizab yashay bilasan. Xotin qizning eng go'zal, eng asl sifatlarini o'zingda to'plagansın. Her ishga da ungan, bulgan, izgi ko'ngilli, marhamatli, her kimga da izgilik itirga tirishasın. Sening qilgan izgiliklaring eksiz, cheksiz. Alloh Taala senga is etmagan yerdan ularni barısında iyilik bilan qaytarsın. Suyukli biz, sen bizning uchun har chaq uli jonli, keng ko'ngilli kishi. Tayanishimiz, ishonishimiz, kengashishimiz sen. Sendagi ruh ko'tarinkiligi bizga yashav kuchi beradi. Kelasi kunga ishonish uyata. Yaratganimiz senga aniq salomatlik, ko'ngil tinchligi, qayg'u hasratsiz kunlar, oq baxtlar, bolalaringning izgiliklarini ko'rib, uzun g'umr kechiruvingni tilaymiz. Bolam deyib üzülə menim sağını to'la yuragim. Sen bit qizim baxtimda, qart kunimda tiragim. Qizim degan sayin menim qanotlana ko'ngillar, oniqlarga shotlanamiz. Biz bit yolg'iz tug'illar. Haligizdan kelasizning aqtarırga tavlarni, yashirak kelib jilitigiz biz sog'ingan jonlarni. Şeylerimiz qaynartıra, her şak yolda közübiz. Sağınabız balakaylar bigire gira güzügiz. Balakayım, qutlu bulsun senin tuğan günlerin. İsenlikte, iminlikte ussınla gımirlerin. Qadirli biz, qutlu bulsun matur gımir beyremin. Güle gitik dileklerinin en zor bulgan beylemin. Yaratabız seni bir ok bar öy işimiz bilen. Gırurlanıp yaşayız biz yakın kişimiz bilen. Gımirler tek bir-birine, baxtin tatib yaşa. Yakınların bulsun her şak senin bilen yanaşa. Hürmetli Luiza Rivovna, motor tilaklarga da ixlos ko'ngildan qo'shilamiz. Baxtli bo'ling'iz, yaqinlaringizning muzikal kuchtanashin yubileyingizga qabul etingiz.
изге тіләкләр жыйган бәхетле минутларым сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем Яшәгәндә барда кирәк хәләл булсын тапканың җыр юллап сине котлаудан күркәм бүләк тапмадым туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен